أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. Şaban ayında elhamdülillah әлі yaşayбыз. Шуның өчен бүгенге вәгазебезне Шәгъбан айы белән шушы киләчәк аның 15нче көн хакында мәгълүмат гыйдем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Фадлу Шәгъбан аля саири шухур кафадли аля саири анбия". Шәгъбан айы башка айларга караганда минем башка пәйгамбәрләргә караганда булган өстенлек кебек дип әйтә. Билгеле булганча 124 мең яки 224 мең пәйгамбәр килде дөньяга. Һәм дә иң соңгысы, иң бөек безнең пәйгамбәр, безнең дип әйтәбез, араб булса да, чөнки ул иң соңгы, иң фазилатлы пәйгамбәр. Һәм дә пәйгамбәр бездә әйтә: "Ничек минем башка пәйгамбәрләр алдында бар фазилат, шундый фазилат бар шушы Шәгъбан айында" дип әйтә. Әлегесе ай, Шәгъбан айы. Ва фадлу Рамадан, Рамазанның фазилаты исә аля саири шухур ка фадлиллаһи тааля аля ибадихи. Инде Рамазан айының өстенлеге башка айларга караганда Аллаһ Тәгаләнең фазилаты үзенең куллары алдында нинди фазилат булса, шундый фазилат Рамазан айында дип әйтә. Бу хадистан аңлаганча, Рамазан айы иң бөек ай. Ничек Аллаһ Тәгалә бездән фазилатлы, Рамазан айы да шулай, 12 ай эчендә иң фазилатлысы. Инде әлегесе ай Шәгъбан айы, ничек ки пәйгамбәрләрнең иң өстене, соңгы пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа алейһиссалам шундый ук фазилат бар шушы Шәгъбан айында. Пәйгамбәрбез үзенең сахабаларын утырган вакытта әйтә: "Атадруна лима суммия Шәгъбан". Сез беләсезме, ни өчен бу ай Шәгъбан дип аталган? Ни өчен Шәгъбан исеме бирелгән? Сахабалар да үзләренең күркәм холык сәбәпле белсәләр дә, белмәсәләр дә, аларның җаваплары һәр вакытта бер төрле иде. Калу Аллаһу ва расулуху а'лам. Сахабалар әйттеләр: "Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәктер" дип җавап бирделәр пәйгамбәрнең соравына. Без беләбез димәделәр, без белмибез дә димәделәр, Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәктер дип җавап бирделәр пәйгамбәрнең соравына. Ни өчен бу ай Шәгъбан дип аталган? Кала, пәйгамбәрбез дә әйтте: "Лианнаху яташә'абу фиһи хайрун кәсирун". Шәгъбан аена шушы исем бирелде, чөнки бу айда хайрун кәсирун, бик күп изгелек, бик күп хәер. Хәер дигәнебез ул хәерле көн, хәерле кич, хәерле юл, хәерле иртә, ягъни хәерче мәгънәсендәге хәер сүзе түгел. Хәер җыючы, хәерче монда икенче мәгънәдә, хәерле көн, хәерле юл, хәерле юл. Русча әйткәндә добро, теге ни түгел, хәер. Шуңа бу айда нәрсә дип әйтә пәйгамбәрбез? Күп хәер бар, ягъни күп яхшылык, күп изгелек бар. Шуның өчен яташә'абу, тарала дип әйтә, тарала. Шуңа бу ай аталган Шәгъбан дип. Бик күп изгелек бар бу айда дип әйтә пәйгамбәрбез.
Абу Хурайрадан радиаллаху анху әйтелә хадис, Пәйгамбер әйткән: "Джа'алаллаху рахмата ми'ата джуз'ин." Бөек Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен 100 өлеш кылган. Үзенең рәхмәтен 100 өлеш. فَأَمْسَكَ عِنْدَهُ 99 99-ын калдырган. وَأَنزَلَ فِي الْأَرْضِ جُزْءًا واحدا. 99-дан берсен шушы дөньяга биргән. 99 рәхмәтеннән берсе генә. Шунап та карасак, мөселманнарның тормышына бик яхшылык, яхшы көннәр, бик күркәм, бәхетле көннәр бик әз. Күп очракта кайгы, хәсрәт. Шушы әйтелә бит, мөселманның дөньясы ул төрмә кебек, кафирнеке җәннәт кебек. Шуның өчен 99 өлешне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга бирмәде, берсен генә бирде. 100 өлешне берсен бирде, 99-ын калдырды. فَمِنْ ذَلِكَ تَتَرَاحَمُ الْخَلَائِقَ حَتَّى تَرْفَعُ الدَّابَّةَ حَافِرَهَا عَنْ وَلَدِهَا. Һәм дә шул сәбәптән 99 рәхмәт калган киләсе тормышка. وأخر 99 يرحم الله تعالى بها عباده يوم القيامة. Кыямәт көне шушы 99 рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә үзенең кулларына, кешеләргә мәрхәмәт һәм рәхмәт кылачак 99 белән. Шуның өчен нинди генә хата булса, кимчелек булса, гөнаһ булса, тик ул мөселман булса, үзен Аллаһның кулы дип таныса, аңа Аллаһ Тәгалә 99 рәхмәт кылачак. Чагыштырганда 1 белән 99-ның әлбәттә аермасы бик зур. 99 рәхмәт. Ягъни һәрникадәр ул нинди генә гөнаһлы кеше булса, тик иманы гына булсын. Чөнки җәннәт иманлы кешеләргә генә. Шуның өчен кайбер кешенең акылына сыймый. Ни өчен дә ул яхшы кеше гөнаһ эшләми дип әйтә инде. Аллаһка ышанмый, җәннәткә кермәсмени дип әйтә. Беренче гөнаһ ул Аллаһка ышанмау, иң зур гөнаһ. Аллаһ Тәгалә безне тормышка китерде, җан бирде, һәм дә кеше әйтсә, мин аңа ышанмыйм. Халык әйтә, ул җәннәткә кермәсмени дип әйтә. Җәннәт ышанган кешегә. Һәм шулай сорау бирәләр, ул Аллаһка ышанып кеше үтерсә, таласа, җәберләсә, бар җәннәткә керәмени? Керә, тик туры кермәй, башта җәһәннәмгә. Гөнаһысы өчен җавап бирә. Тик керә, тик иманлы кеше генә. Кемдә иман бар, шул керә. Кемнең иманы юк, әлбәттә, Аллаһына ышанмый икән, җәннәт аңа да юк. Абу Хурайра радиаллаху анхудан хадис килә. قال أتاني جبريل ليلة النصف من شعبان. Пәйгамбер әйтә, Шабан айының уртасында, ягъни 15-нче кичәсендә, ягъни бу бала безнең шимбә көн, кояш баегач, 15-нче кичә, бу елыбызда 15-нче кичә шимбә. Пәйгамбер әйтә, 15-нче кичәдә Шабанда килде миңа Җәбраил фәрештә. وقال һәм әйтте: يا محمد هذه الليلة تفتح فيها أبواب السماء وأبواب الرحمة. أي محمد bu kişədə күк ишекләре һәм җәннәт ишекләре ачылыр. Җәннәт һәм күк ишекләре ачылыр. Фақум, тор, васалли, намаз укы дип әйтә Җәбраил фәрештә пәйгамбәр безгә. Варфа рәсәкә ва ядайка иля сама. Һәм башыңны һәм кулыңны күтәр күккә. Күтәр, ягъни билгеле нәрсәгә күтәрергә, дуга кылырга дип өнди. Җәбраил фәрештә пәйгамбәргә 15-нче Шабан айының кичәсендә. Фақульту, һәм дә мин әйттем дип әйтә пәйгамбәрбез: Я Җәбраил,
ما هذه الليلة بنين كيش. فقال همد فرشتة aytdi payg'ambarimizga هذه ليلة يفتح فيها 300 باب من الرحمة. Bu shunday bir kishki, shusha kishda 300 eshik ochilur. Allohning rahmatining 300 eshik. فيغفر الله تعالى لجميع من. Ama Allah Teala kişirir, g'afvu etar. Payg'ambarimizga aytdi bit, tur, namoz o'qi, boshini qo'lini ko'tar. 300 eshik ochiladi. Ya'ni payg'ambarimizga xabar bizga-da qolgan. Alloh Teala 300 eshikni ochib, 300 eshik ko'k rahmat. Fayaghfiru gunohlarni kechirir deb aytadi. Li jami'i butun kishinikida. Tik bir eskartma. La yushrik billah. Kim shirk qilmasa, shirk qilsa g'afvu etilmaydi. Shirk deganimiz Allohdan boshqa putqa tapinsa, Allohdan boshqa singa ishonsa, Allohdan boshqa nimadir ilohlarga yolvarsa, bu kishi Alloh taolo g'afvu etmaydi. Kim shirkdan ozod bo'lgan, bu g'afvu etiladi. Hamda davom etadi payg'ambarimiz Man kana sahiran. Kim sehrchi bo'lmasa, bugungi kunda bizning ko'p kishi kofe bilan da putab ishib qaraylar, narsa ekanda ko'rurlar deb, onlari turli abi bobolar yurlar, turli qut qo'yib, turli narsa ishlab, nindi shirk qilgan qo'yilgan boshida qaraylar. Ko'tarib Alloh taolani so'rarga, ya Rabbi, bu shirk qo'yin keldi, menga ko'rsat, ko'ngilga sol, tushimda ko'rsat degan aqllarına kelmaydi. Shunga mana bu masalada e'tiborli bo'lra, Alloh taolo g'afvu etadi, butun kishinda tek bular eskartma. Onlar ayta mana xamr. Kim xamr bilan shug'ullansa, kim ani ichsa, kim alkogolni yoratsa, bu da eskartma deydi. Alloh taolo g'afvu etmaydi. Kim endi tiyila g'afvu etini balki g'afvu etar. G'afvu etgani uchun qo'lini ko'tarsa, namoz o'qisa. Lekin kim bigrakda bu kishda bularni toshlarga tirishmasa, u vaqtda bek xarob hal. Va zina qilishi kishi. Zina qilu albatta u yaqinlik ma'nosindagi diniy qoidalarning birisi, tiyilgan qoida. Lekin bu zina ishine kirib, qay bir kishi bilmay, o'qimagan sababli liftga kiruv, er bilan xotin qiz nikohlari bo'lmasa, bu dodala hukman zina deb ataladi. Fiqh kitoblarida o'tadi, hukman zina. Agar er kishi liftda bo'lmada eshik bekli bo'lsa yoki masjiddami, qoidami, dejurniymi, eshik bekli yopiq bo'lsa, er bilan xotin bir bo'lmada bo'lsa, farishta yoza zina qildi deb. Tutinmasa-da hukm zina deb ataladi. Zinaning hukmi. Bor zinaning faktически ishlanuvi, abar hukmi. Konstitutsiyani ochib qarasak, unda da bor. Ruscha aytganda изнасилование bor, abar попытка изнасилования bor. İkisi de отдельный закон. Lekin hukmi bir, ikisinde jazo. Попытался deb aytadi konstitutsiyada. Bizda bormi fiqhda? Bor. Fiqhda nechuk bo'lmasin, albatta bor. Shuning uchun qo'l zinasi, ko'z zinasi, fikr zinasi, bular barcha kira zina so'zi ishini. O'ylanmag'az, anda er bilan xotin yo'qladilar, g'uslni buzdilar, bu zina. Bu da zina, lekin onlardan tashqarida zina bor. Masalan, qay bir
мәсьәләдә кайбер чит ирләр чит хатыннар белән шулай күрешәләр. Бу да зина дип атала. Тотыну, ул уже зина. Кешенең кулынан тотыну, капма-каршы җенескә ир тотынса хатын-кызның кулына, чит хатын-кызның кулына. Бу зина дип атала. Аннары урамда бер шәлә кыз йөрсә, анда эчке күлмәктә ир кеше караса, бу да зина дип атала. Булар барысы зина. Шуның өчен моннан да тәүбә кылырга, 15нче кичәдә гафу итәләргә шушы категорияга керер өчен. Югыйсә искәртмә, Пәйгамбәр дә гафу итми дип әйтә Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне. Һәм дә дәвам итә әкилур риба. Риба ашаучы. Ягъни кем акча беләнме яки башка ризык беләнме бурычка биреп күбрәк сораса, шарт куйса, аннары кайбер кеше акча инфляция була дип банкка сала, банк белмим нәрсә эшләтә ул акчаны, сугышкамы җибәрә, мөселманнарны үтерәме. Банк аны әйләндерә акчаны. Килә дивиденд процент. Бу риба түгелме? Шуның өчен буларны бик яхшы үзләштерергә, җиңел юл кем акча эзли, шуңа хәсрәттән чыга алмаска да мөмкин. Шуңа буларны сак булырга. Пәйгамбәрбез дәвам итә, кем гафу ителми, акал валидейн. Кем ата-анасын тыңламый, каршы килә. Бүгенге көндә дә кызганычка каршы бер мөселманнар бар. Алар әйтәләр, әти-әни мөселман булмаса тыңларга ярамый. Пәйгамбер аңа өйрәтмәгән. Пәйгамбәрбез әйткән, шәригатькә каршы килерлек әмер бирсә, тыңламаска. Мәсәлән, әгәр әти-әнисе әйтсә, улым аракы эч әле. Монда әйтәсең, әти гафу ит, ичмим. Каршы киләсең әтигә. Әгәр әйтсә, улым су алып кил әле. Су алып кил тиерсең, шаш кыйп әле, юрга тиерсең. Икмәк барып ал әле. Эшләргә тиерсең. Ул кафир булса да, ата-анага буйсынырга тиеш кеше, әгәр үзен мөселман дисә. Пәйгамбер әйтмәде, буйсынмаска. Буйсынырга, тик кайчан шәригатькә каршы килмәсәген. Шәригатькә каршы килгән вакытта, әлбәттә, буйсынмыйсың, гөнаһ. Аллаһ Тәгалә монда приоритет. Аллаһ Тәгалә тыйды эшләмәскә, әти дә эшләргә. Кем өстән? Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә әйтәсең, әти гафу ит, мин сине тыңламыйм, бу эш гөнаһ, мин аны эшләмим. Ә гөнаһсыз эш кушса, буйсынырга тиеш. Кафирме ул, юкмы буйсынырга тиеш, чөнки Пәйгамбер гафу итәчәк. Кемне дип әйтә? Кем әти-әнисенә буйсынса, кем буйсынмаса, аны гафу итмәй. Киләсе катиур рахм. Кем туганлык җебен өзә. Туганлар мөнәсәбәтен өзә. Туганлар арасында мөнәсәбәтне ныгытмый. Бу кешедә искәртмә, Аллаһ Тәгалә гафу итми аны. فإن هؤلاء لا يغفر لهم حتى يتوبوا ويتركوا. Пәйгамбер әйтә, шушы кешеләр, саналган кешеләр, لا يغفر, аларны Аллаһ Тәгалә гафу итмәс, حتى يتوبوا. Кашан тәүбә кылырлар, ويتركوا, һәм ташларлар шушы эшләрен. فخرج النبي عليه الصلاة والسلام. Шуннан соң Пәйгамбәрбез чыкты. فصلى وبكى. Намаз укыды һәм елады. Фи суджудихи сәҗдәдә. Һәм дуа кылды. Аллаһумма инни аъузу бика мин акабика. Дуа кылды. Я Рабби, мин сиңа сыйынам синең газабыңнан. Васахатика. Һәм дә синең җәза, ашу газабыннан сиңа сыйынам. Фәләкәл хамд. Сиңа шундый мактаулар булсын ки, хәтта тарда. Син риза булырлык мактау булсын сиңа дип дуа кылып, сәҗдәдә мөрәҗәгать кыла. Ләкин монда искә алырга кирәк, кайбер кеше әйтә, намазда дуа кылырга ярыймы? Ярый, нинди намазда? Нафил намазларында. 5 вакыт фарыз намазында, иртәнге, өйлә, икенде, акшам ястүдә, намаз эчендә сәҗдәдә дуа кылып булмый. Бу гыйлем өйрәнгән вакытта һәр вакыт белергә кирәк грань. Кайбер кеше кайбер сүзне төшереп калдыра да, һәм бөтен гыйлеме ботка әйләнә. Сәҗдәдә Пәйгамбер дуа кылды бит дип әйтә. Әлбәттә дуа кылды. Нинди намазда? Нафил намазында. Шәгъбан аенда 15нче кичәдә төнне намаз укыды, ястү түгел иде. Иртәнгә түгел, төнге нафил намаз, дополнительно. Шуңа ул сәҗдә дуа кылды. Ярыймы? Нафил дә ярый.
Шуның өчен бу атала нафил намаз дип атала. وعن يحيى بن معاذ يحيى بن معاذ رضي الله عنه رواية كلام إن في شعبان 5 أحرف. Шағбан сөзінде шуша ай исемле Шағбан айы 5 хәреф бар. Юъта бикулли харфин атиятан лил муъминин. Шуша 5 хәреф сәбәпле мөэминләргә 5 нәрсә килер. 5 нәрсә. Беренче хәрефе шин. Шағбан сүзендә ш хәрефе киләчәк ул кешегә шараф ва шафаат. Шушы хәреф аркасында, әгәр шушы айны хөрмәт белән үткәрсә, башка айларга караганда айрым уяу булса, намазларында, зикрләрендә, ул вакытта аңа шушы ш хәрефле була шафаат һәм шараф. Ягъни игелек, дәрәҗәлек һәм дә пәйгамбәрнең шафааты була. وبالعين العزة والكرامة. Айн хәрефеннән аңа була, аңа шушы ай хөрмәтенә килә иззәт, ягъни көч иясе, карамат, сыйлау. Бүгенге көндә пәйгамбәрнең хәдисендә килгәнчә, бер көн килер, хәерчеләр юмарт булыр, түземсез булыр, байлар исә саран, тик түземле булыр дип килә хәдисләрдә. Шуңа байлар күп, сабырлылар, саран. Хәерчеләр дә бар. Түземлекләре юк, зато бик щедрилар. Шуның өчен монда как раз кемнең байлыгы бар, сабырлыгы бар, щедрости юк, ул вакытта шушы айн сәбәпле нәрсә дип әйтелә? Килә аңа шушы сыйфат, юмартлык сыйфаты, көч, рухи көч аны бирергә мохтаҗ кешегә. Скидка ясарга, иңдермә, ташлама. Аннары шәгъбан, бә хәрефендә бир. Гарәп сүзе атала яхшылык. Шушы хәреф сәбәпле килә яхшылык шушы айда. Кемнең тормышына яхшылык ул вакытта шушы айда, шушы 15-нче төнне гамәл гыйбадат, Коръән, хәдис, намаз укып үткәрсә, яхшылык аның тормышында арта. Бә хәрефендә бир дигән яхшылык мәгънәсе бар. Шәгъбан, алиф килә. Ва бил алифи ал-улфат. Улфат дигәнебез татарча бар. Бу атала ир-хатын арасында, ике дус арасындагы булган улфат. Ягъни үз-үзен аңлау, бер-берне тыңлау, улфат мөхәббәт. Бу булачак шушы алиф сәбәпле. Һәм дә шәгъбан нун хәрефе килә. Ахырда да нәрсә бин-нун була, ан-нур. Нур була. Билгеле рәвештә пәйгамбәребезгә килде нур. Бу нур Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән иде. Пәйгамбәребез Адамнан алда. Адам алейһиссәламның ул нур аркасында иде. Ике кул арасында, кул башы арасында. Һәм ул фәрештәләр артыннан йөрде, күрделәр Адам алейһиссәламның шушы нурын. Һәм дә Аллаһ Тәгаләнең беренче кешесе әйтте: "Я Рабби, ул нурны мин дә күрәсем килә" дигәч, Аллаһ Тәгалә ул нурны шушы баш бармакка күчерде һәм ул аны үпте. Шулай һәм дә шулай сыпырды. Шуның өчен кем пәйгамбәребезнең исемен ишетеп азанда шуны эшләсә, Әшһәдү анна Мухаммадар Расулуллаһ. Бу нәрсә дип атала? Сөннәт. Кем аны үти? Пәйгамбәрнең сөннәтен уяткан була. Бу онытылган сөннәт, моны күп кеше белми. Бу сөннәт китә. Кыямәт килә, шуңа күп сөннәт, күп гыйлем китә. Шуның өчен нун хәрефеннән шәгъбан килә, шушы нур хәрефеннән, нун хәрефеннән килә нур. Валидә кыйла, шул сәбәпле әйткәннәр: Раҗаб литадһирил бадан. Алдагы ай Раҗаб айы, ул гәүдәне паклар өчен билгеләнгән ай. Алдагы ай Раҗаб булды. Шәгъбаннан алда бу безнең гәүдәбезне чистартыр өчен, паклар өчен билгеләнгән ай иде. Ва шәгъбан литадһирил калб. Әлеге ай Шәгъбан айы исә калбне паклар өчен, ягъни безнең күңелне, безнең калбне паклар
belgilangan oy, o'sha Sha'ban oyi. Kim Rajab oyida gavdasini shista yurtsa, tanin, kiyimin, shashin, boshin yuvib tursa, shistartib tursa, Sha'ban oyida da Ixlos surasi o'qib, ixlosligini orttirg'a tilasa ko'nglinda, qalbinda iymonin poklab, qalbini chistartib. U vaqtda Ramazon litathir ruh. U vaqtda Ramazon oyida bo'la shistalik ruh uchun. Ruh pishranami? Ruh uratib olina pishroq bilan. Kishining ruhi, kishining nuri qoplana, gunoh bilan, onları turli yomon so'zlar bilan, yomon fikrlar bilan o'sha ruh qoplana pishroq bilan chistatib bo'ladi. Nindi sabab bilan yana o'sha ish boshda gavdani chistartib, onları qalbni, onları ruhni. Fa innaman yutahharul badan fi Rajab. Durustda kishi o'zining gavdasini Rajab oyida chistartsa, ويطهر القلب في شعبان. Anda Sha'ban oyida qalbin poklasa, ol vaqtda nishik aytila Qur'onda illa man atalloh biqalbin salim. Qo'tolor tik bir kishi, bir sifat, bir turkum formula biqalbin salim. Kim salim qalb bilan, shista qalb bilan kela illa deb aytadi Alloh taolo Qur'onda, ulg'ina qutulur deb aytadi. Agar qalb pok bo'lsa, namozda deb aytmay, roza deb aytmay. Nasha aytadi Alloh taolo illa man tik qutulur kim atalloh, kim Allohga kela, ya'ni o'lgach bit qaytamiz, Allohga qaytamiz. Allohga ketamiz, Allohga boramiz. Biqalbin salim, kimning qalbi salim bo'la, salamat. ومن يطهر القلب في شعبان ويطهر الروح في رمضان. Bular boshida o'sha shirat bilan kela. Sha'ban ul aligisi oy bizning ruhimizni poklov oyi. Hamda shunday sabab bilan da kim Rajab oyida gavdasini poklamasa, yuvinmasa, suvda dush, vanna, muncha yuvinmasa, to'xtalik shista kiyim yurtmasa, o'sha Sha'ban oyida ko'nglini qaramasa, nindi fikrlar uning ko'ngliga keladi, nindi o'ylar uning yuragida, nindi niyatlar yuragida ana qaramasa, famata yutahhiru ruh fi Ramazon. O vaqtda nechta shista Ramazonda ruhin deb so'rov beriladi. Va qala ba'dul hukama. Qo'yber hakimlar aytganlar, inna Rajab lil istig'far min az-zunub. Hech shaksiz Rajab oyi istig'for oyi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Payg'ambarimiz 100 taqir istig'for qilgan kunini. Endi bizga g'ajiz ma'nosi kuchsiz. Arabchadan kelgan so'z. Kishi 100 taqir astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah deb aytmasa, Sirot o payg'ambardan nishik ko'nglinda shunday bor o'y, что qiyomatda u nishikdir qotala, 100 taqir istig'for qilmay. Kunini hatto 100 taqir istig'for qilatish har bir musulmon kishi. Payg'ambar shulay ishladi. Rajab oyida begrata ishlashlari kerak edi. Haligi so'yda davom etamiz albatta 100 taqir istig'for qilirga. Va Sha'ban li islahil qalb min al-uyub. Bu oy Sha'ban oyi esa g'ayiblardan qalbni poklov, ya'ni ko'ngilni, qalbni turli fikr, niyatlardan chistartib poklov. Bu da bu oyga berilgan sifat, bu oyda mumkin ana ishlarga. Va Ramazon li tanwiril qulub. Ramazon oyi esa u qalblarni nurlantirir uchun. An Muhammad bin Abdullah az-Zahidi. Qishdan kelgan bir shunday xabar bor. Mata sadiqi Abu Hafs al-Kabir. Do'sti Abu Hafs Kabir degan do'sti mata o'lgan.
فصليت على جنازته ولم أزر قبره 8 أشهر. Мен аларга жаназа укыганнан соң ошо достума аны зиярат кылмадым 18 ай дәвамында. 8 ай дәвамында зиярат кылмадым каберин минем достумның дип әйтә Мухаммад бин Абдулла Захиди дигән кеше. Thumma. Шуннан соң касадат фикерләдем ки зиярат кылырга. Ниятләндем зиярат барыр. Ниятләндем каберine барырга зиярат кылырга. Нумтул лейл. Бер төн йоклыйм. Әле бармаган каберine. Ниятләгән генә. Карагыз, нинди җиңел эш безнең нияттән генә тора. Барырга да әле юлга да чыкмаган, ният кенә кылган. Һәм төнне шул ук вакытта төш күрә, шул төнне. Фарайтуху мутаайирул лаун. Күрәм аның битен, төсен бик саргайган, бик куркыныч хәл. Һәм аңа сәлам бирәм, ул сәламны алмый. Аптырыйм ди, әйтәм ди, субханалла, лима лам тарадду аля сәлам. Сәламны алмыйсың дип, аңа сорау бирәм төшемдә ди. Һәм дә шундый кыяфәт белән күргән вакытта бер мизгелдә карыйм ди, кабер үзгәрә ди. Нурлана, паклана, һәм сорау бирәм ди. Бу ни хикмәт? Һәм ул әйтә ди, сәбәбе дә моның булды, фәрештә әйтә. Ул Шабан аенда 15-нче кичәдә дуга кылган иде дип әйтә. Шуның өчен инде шушы һич булмаса 15-нче кичәдә кем намаз укый, кем Коръан укый, кем кунак җыя өендә, кем туганнарына бара, кем һич булмаса шалтырата, кем 1 сәгать, кем 2 сәгать, кем 3 сәгать. Шушы төнне гамәл гыйбадәткә үткәрә, ничек пәйгамбәрбез әйтте бит, фәрештә килеп, бу айда ишекләр ачыла, күк һәм җәннәт. Һәм Аллаһ Тәгалә гафу итә, кем хәмер эчмәсә, ата-анасына буйсынса, зина кылмаса, һәм дә ширк кылмаса, Аллаһ Тәгалә гафу итә дип әйтте. Шушы лаеклы була шушы Аллаһның гафу итүенә, рахмәт бәрәкәтенә иншааллаһ. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين.